Мин иҗатка, сәнгатькә гашыйк булган, бер-берен өзелеп сөйгән Шамил белән Гөлфиянең мәхәббәт җимеше. Әтием Бариев Шамил Мәсгуд улы Саба районы Олы Арташ авылында дөньяга килгән. Ленинград театр, музыка һәм кинематография институтын тәмамлап, Гляскар Камал исемендәге Татар дәүләт театры белән иҗат юлын бәйләгән кеше. Татарстан Республикасының атказанган артисты, киноактер, режиссер, педагог, Муса Жәлил премиясе лауреаты, күп кырлы шәхес иде. Ул миңа тормыш диңгезендә йөзгәндә сүнмәс якты маяк булып юл күрсәтеп тора иде. Әтием сайлаган һөнәренә, сәнгатькә тугры калды. Кешеләргә карата мәрхәмәтле, ихтирамлы, гадел булды. Гомере бик кыска булуга карамастан, ул минем күңелемә, йөрәгемә күп нәрсә салырга өлгерде. Үз проблемаларыңны читтәргә күрсәтмәскә, кешеләр белән йылмаеп аралашырга, матур булырга кирәклеген төшендерде. Сәхнәгә дә мине әтием җитәкләп алып чыкты. Ашкынып, ярсып, янып яшәде. Шуңа да карамастан, аның уйналмаган рольләре, әйтә алмаган сүзләре, җырланмаган җыры калды. Ашылар ялгышлыкта була, юк шул минем сабыр канатым. Язмышларым урам, ялгышларым урман, йөгрә-йөгрә кереп адаштым. Язмышларым урам, ялгышларым буран, йөгрә-йөгрә кереп адаштым.